الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'd. Bugün 25-nji günahny alyrбыз. Ул günah riya дип атала, ягъни nidir булса birәр эшне кеше ризалыгы өчен эшләү. Кешеләр күрсеннәр өчен, кешеләр мактасыннар өчен, кешеләр арасында дан казаныр өчен эшләнә торган эш ул рия дип атала. Мусульман кешесе инде һичшиксез ул барлык гамәлне дә, гыйбадәтне дә Аллаһ ризалыгы өчен генә башкарырга тиеш. Раббым бер Аллаһ миннән риза булсын шушы гамәлем белән. Раббым Аллаһ кабул итсен. Һәм инде һәр вакытта да ниятебез шу Раббыбызның ризалыгын алу булырга тиеш инде. Әмма ләкин шуңа инде каршы бер шир бар, ул инде әйткәнебезчә, ул рия, кеше ризалыгы өчен эшләү, кешеләр мине мактасыннар кешеләр мине танысыннар дип уйлап ниндидер булса инде гыйбадәт яки эш башкарып чыгу инде. Һәм бу бик куркыныч һәм бик хәтәр гынах. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзенең сахабалары өчен бу гынахтан курыккан. Һәм бу күренми торган гынах дип әйтте Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Без аны әле дәлилләп алып китәчәкбез инде. Чөнки кеше аны үзе аңлап, уйлап та бетермичә инде ниндидер гамәлне кеше өчен эшләргә мөмкин. Шуңхатлык бик нечкә гынах булып тора бу. Аллаһ Тәгалә бу гынахтан инде кисәтеп бик күп аятларында, бик күп Пәйгамбәр саллаллаһу хәдисләрендә дә әйтте, бу гынахтан ерак булыр өчен инде. Һәм аның кайбер сыйфатларын да күрсәтте. Кемнәр алар менә шушы 200 кешеләр. Чөнки менә бу рияны эшләүчеләр күп вакытта 200 кешеләр була. Нифак сыйфатын үзендә булдырган кешеләр инде. Һәм Аллаһ Тәгалә Ниса сүрәсендә дә әйтә, менә 142-нче аятында юрауна наса ва ла язкуруна Аллаһ илля калила ди. Алар ди шушы рияга кеше өчен эшләүче кешеләр. Мунафиклар дисәк тә була инде. Үзләрендә кеше алдында да күрсәтүләре килә ди. Менә мин шундый эшләр башкардым, менә мин буларны булдырдым дип үзләрен инде кеше каршында инде гел күрсәтәселәре килә ди. Һәм дә алар да Аллаһны әз зикр итәләр ди. Менә бу мунафикларның да инде шушы рияга эшләгән кешеләрнең сыйфаты ди. Ягъни Аллаһны да әз зикр итәләр ди. Ягъни тәсбих, анда хәмд саналар, Кур'ан укулар, гыйлем алулар бик әз ди. Әмма ләкин күп вакытта нишләр ди? Мактаналар ди. Үзендә кешеләргә күрсәтәсе килә ди. Шуңа күрә, әгәр дә без сизә башлыйбыз икән, менә шушындый шир барлыкка килә икән инде, үзебезне күрсәтәсебез килә һәм шул вакытта Аллаһны зикр итәбез кимәгән икән, әз намаз укыйбыз икән, Кур'ан әз укыйбыз икән, менә бу шир инде бездә барлыкка килә башлаган була. Һәм моннан инде арынырга, котылырга кирәк. Һәм шуңа Аллаһ Тәгалә әйтә, Бакара сүрәсенең 264-нче аятында: "Кәлләзи юнфикуна малаху риаан-нас", үз малларын да кеше күрсеннәр өчен генә дә сарыф итәләр ди. Ягъни кемнәр бу? Мәсәлән, кая булса садака бирә, кемгәдер булса инде матди ярдәм күрсәтә. Һәм менә шушы садака бирүләре, матди ярдәм күрсәтүләре Аллаһ ризалыгы өчен түгел, кешеләргә күрсәтү өчен. Кешеләр әйтсеннәр өчен, кара әле, менә ул бик юмарт кеше, һәр вакытта да ярдәм итә. Һәм бу кешенең дә шушы эшне эшләгәндә дә шундый сүзләр ишетәсе килә. Мине мактасыннар, менә мине юмарт кеше дип әйтсеннәр, менә ул гел акча биреп тора ди, гел шулай дип әйтсеннәр дип, шушындый ният белән шушы акчаларны инде сарыф итә. Һәм Аллаһ Тәгалә инде һәм шулай үкенеч ди, кайгы ди, менә шушындый 200 кешеләргә инде Маун сүрәсенең инде 4-нче, 5-нче, 6-нчы аятларында әйтә Аллаһ Субханаһу Тәгалә: "Фавайлул лил-мусаллин ди, аллазина хум ан салатихим сахун, аллазина хум юраун ди". Ни үкенеч ди шундый намаз укучыларга ди. Алар ди намазларына ихтибарсызлар ди. Ягъни ихтибарсыз, җиренә җиткереп тәһарәтен алмый, анда җиренә җиткереп намазын укымый, тиз-тиз генә анда рукукка, сәҗдәгә китеп ала, яки намазын инде вакытын чыгара анда, яки кич белән җыеп укый,
Һәм инде алар кеше күрсен дип кенә йөриләр ди. Ягъни нинди генә изгелек булмасын, намаз укыймы, садака бирәме, ураза тотамы, бүтән төрле изгелек кылмасынмы ди, ул кешеләр күрсеннәр, кешеләр мактасыннар, кеше өчен генә йөри ди, кеше ризалыгы өчен генә йөри ди. Һәм нәрсә ди мондый кешеләргә ди, кайгы, хәсрәт булсын ди. Һәм нинди үкенеч ди мондый кешеләргә. Шуңа күрә нинди генә гамәл кылмасак та, безнең һәр вакытта да инде ниятләребез Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиеш. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля Анфал сүрәсенең 47-нче аятында әйтә: "Ва ла такуну каллазина хараджу мин диярихим батаран ва риа'a ан-насти". Үз өйләреннән ди масайыр өчен, мактаныр өчен һәм кешеләр алдында рияланыр өчен, рияны әйттек инде, кешеләр арасында дан казану өчен, кешеләр өчен эшләү дип чыккан кешеләр кебек булмагыз ди. Менә монда инде Аллаһ Тәгалә кисәтә, менә шу кешеләр арасында мактанып йөрер өчен, масайыр йөрер өчен нәрсә булса инде кешеләргә күрсәтү өчен эшләүдән ди ерак булыгыз ди, андыйлардан инде булмагыз ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә Муснад имам Ахмад җыентыгында килә торган бер хадисендә әйтте: "Ахвафу ма ахафу алейкум аш-ширку ал-асгар, фасуила анху фaqala ар-рияди". Сезнең өчен мин курка торган, иң курккан нәрсәләрнең дә иң куркынышы ди, ул ди кичкенә тиңдәш тоту ди. Ягъни тиңдәш тотуның кичкенәсе ди. Һәм сахабалар сорадылар: "Нәрсәсен ул тиңдәш тотуның кичкенәсе?" дип. Ул әйтте, Пәйгамбер: "Ул рия ди". Менә монда бу хадистән уйлап карасак, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм сезнең өчен иң курыкканым ди. Һәм кемнәргә әйтә? Сахабаларга әйтә. Сахабалар кемнәр иде алар? Кайберләренә инде бу тормышта ук җәннәт вәгъдә ителгән. Аллаһ Тәгалә хәбәр итте Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә, менә шушы исемле сахабалар, алар җәннәтле булачак, һич шиксез. Һәм сахабалар кемнәр иде? Пәйгамбәрбез әйтте: "Сүкмәгез минем сахабаларымны" диде. Ухуд хәтлек күләмдә ди, алтын сарыф итсәгез дә ди Аллаһ юлында, сахабалар дәрәҗәсенә ди ирешә алмаячаксыз диде. Безгә әйтеп калдырды Пәйгамбер үзенең хадисендә. Менә без нинди генә малларыбызны Аллаһ юлында сарыф итсәк тә, без сахабалар дәрәҗәсенә ирешә алмыйбыз. Сахабалар шундыйлар, алар юлдан барсалар, шайтан икенче юлдан бара. Куркалар, курка иде. Менә сахабалар шундый нык иманлы, җәннәтләр белән вәгъдә ителгән кешеләр, әмма ләкин шулай булудан карамастан, Пәйгамбәр үзе әйтте: "Сезнең өчен иң курыкканым" ди. Бу нәрсәне күрсәтә? Менә бу рия, менә бу икейөзлелек, менә бу кеше өчен эшләү, кеше ризалыгын алу, мактаюну, масаю, менә бу иң куркыныч гөнаһларның берсе. Ни өчен? Чөнки Пәйгамбәрбез сахабалар өчен дә курыккан. Бүгенге көндә без үзебез өчен тагын да катырак куркырга тиешбез. Чөнки нәрсә сахабалар өчен курыккач инде, шундый иманлы кешеләр өчен инде без загыйф бәндәләр инде тагын да сакланырга тиешбез. Чөнки бу гөнаһка төшүе бик җиңел, без аны үзебездә белмибез. Һәм шулай Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзенең бер сахих хадисендә әйтте, бер риваятта: "Рия ул шундый гөнаһ ди, шундый куркыныч. Менә ничек караңгы төндә кара ташка, кырмыска менгән кебек, шулай рия да ди кешенең калбына керә ди. Кырмыска бит якты көндә дә бик күренмәскә мөмкин, чөнки ул кичкенә, ул кара күренми, шулаймы? Караңгы төндә караңгы ташка аның менүе, аны без күрә алмыйбыз. Һәм шулай менә бу рия да, менә бу ширдә ди калбкә шулай үтеп керә ди. Без аны белмәскә дә мөмкин без. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәрбез әйтте, шундый куркыныч шир булган өчен һәр вакытта да дугада булыгыз, Аллаһ Тәгаләдән сорагыз диде. Аллаһумма а'узу бика ан нушрика бика шай'ан ва настагфир Аллаһумма инни а'узу бика ан нушрика бика шай'ан нa'ламуhu ва настагфирука лима ла а'лам диде. Раббым, Алла, үзеңә белеп яки белмичә тиңдәшлек кылудан саклауны сорыймын ди. Һәм ди хаталанган гөнаһларымнан гафу сорыйм диде. Һәм менә шушы дуганы без һәр вакытта да инде сорарга тиешбез. Раббым, Алла, белеп белмичә үзеңә тиңдәшлек кылудан, рия кылудан сакласаң иде. Һәрбер изгелекләребез, гыйбадәтләребез син ризалыгы өчен генә булсын иде дип, без Аллаһ Тәгаләдән сорарга тиешбез. Чөнки Аллаһ Тәгалә сакламый икән, бу гөнаһтан инде без саклана алмыйбыз.
Һәм һәр вакытта да хисапта тора кирәк үзебез өчен. Менә бу гынаһ, менә бу гамәлне, менә бу гыйбадәтне кем өчен эшләдем? Бу гамәлемне кешеләр өчен эшләдемме, яки Аллаһ ризалыгы өчен эшләдем? Менә бу эшемне, бу гыйбадәтне кем өчен эшләячәкмен? Аллаһ Раббым өченме, аның ризалыгын алыр өченме, яки инде кешеләр өченме? Һәр вакытта шулай хисап тотырга тиешбез. Нинди генә гамәл булмасын. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Әүвәлу нас юқта алейхи яумал қияма раҗулун истушһида фаутия бихи фа'аррафа Аллаһу ниъматаху фа'аррафа фaqala ма амилта фиха قال قاتلت فيك حتى استشهدت قال كذبت ولكنك قاتلت ليقال جريء فقد قيل قم ثم أمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار ди. Қиямет көндә ди иң беренче ди кемгә ди хисап кылынырлар ди? Имансызларга, кафирләргәме? Юк ди. Шушы 200 кешеләргә. Иң беренчесе ди шахид кешегә ди. Шахид кешене ди китерерләр дә ди Аллаһ каршына ди. Менә син Аллаһ Тәгалә шундый көч-куәт бирде ди, батырлык бирде ди. Син аны белдеңме, һәм нишләдең, ничек кулландың ди? Мин ди Аллаһ юлында көрәштем ди, сабыр иттем ди. Һәм шушы Аллаһ юлында мин шахид булып үлдем ди. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтер, ялганчы. Әмма ләкин син ни өчен ди көрәштең ди Аллаһ юлында? Үзеңне кешеләр батыр дип әйтсеннәр. Менә нинди көчле иде ул, нинди батыр кеше дип аны мактасыннар, аны күтәрсеннәр, дан шөһрәт казаныр өчен дип эшләдең дип Аллаһ Тәгалә инде шушы хаклыкны җиткерер. Һәм инде ул кешене инде җирдән сөйрәп барып инде җәһәннәмгә атырлар ди. Һәм икенче кеше вараҗулу тәаллама ал-илма ва алламаһу وقرأ القرآن فأتي به فعرف الله نعمه فعرفها قال فما عملت فيها قال تعلمت علما وعلمته وقرأت فيك القرآن قال كذبت ولكنك تعلمت ليقال عالم وقرأت القرآن ليقال قارئ فقد قيل ثم أمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار. هم ikinci kişini kitirler de kim de ilim aldı de Үйрәнде ди, һәм башкаларга өйрәтте ди, һәм шулай ук бик яхшы Кур'ан укучы булды ди, бик матур укучы инде. Аны китерләр ди, һәм сораулар ди, менә Аллаһ Тәгалә сиңа гыйлем бирде ди, шушы осталык бирде ди, бик матур итеп инде. Тавыш бирде ди Кур'ан укырга, менә син моны кая кулландың дип. Әйтер ди, мин дә гыйлем алдым һәм калганнарга өйрәттем ди, мин дә Кур'ан укыдым ди. Синең ризалыгың өчен инде дип әйтер ди. Әмма ләкин нәрсә диярләр? Ялганчы диярләр. Синди дөрестлектә дә үзең турында менә ул галим, менә ул гыйлем әһле, менә ул нинди матур Кур'ан укучы, күп белүче дип кешеләр арасында мактаныр өчен, масаир өчен, шуның өчен өйрәндең, шуның өчен өйрәттең дип әйтерләр ди. Һәм алыгыз да җәһәннәмгә ташлар дип әмер бирергә куша Аллаһ Тәгалә. Һәм җирдән өстерәп барып инде аны җәһәннәмгә атырлар ди. Һәм өченче кеше килер ورجل وسع الله عليه وأعطاه من أصناف المال فأتي به فعرف نعمه فعرفها فقال ما عملت فيها قال ما تركت من سبيل تحب أن ينفق فيه إلا أنفقت فيه لا قال كذبت ولكنك فعلت ليقال هو جواد فقد قيل ثم أمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار. Üçüncü kişini kitirirler de kimge Allah Teala bik күп итеп байлык биргән, мал биргән. Һәм сорарлар, син шушы малыңны ди, кая тоттың, кая кулландың дип. Ул әйтер ди, мин Аллаһ юлында ди, Аллаһ Тәгалә яраткан юлда ди, кулландым ди. Ягъни фақир мискиннәргә бирдем ди, анда мохтаҗларга тараттым ди, анда мәчет, мәдрәсәләр төттем. Һәм гомумән шушы Аллаһ юлында тоттым дип әйтер. Әйтерләр, ялганчы ди. Син ди буларны ди тараттың, сараф иттең дә бары тик сине юмарт дип әйтсеннәр өчен, кешеләр мактасыннар өчен, кеше арасында дан казаныр өчен. Һәм ялганчы дип инде әмер ителер, аны инде җирдән үстерәтеп барып җәһәннәмгә атырга. Бу хадис безнең муслим җыентында килә, сахих хадис.
Менә бу инде ачык дәлил булып тора. Иң беренче кыямәт көнендә кемнәргә хисап кылыначак? Менә шу 200 кешеләр кемдә булса ниндидер гамәлне инде Аллаһ ризалыгы өчен түгел, кеше ризалыгы өчен эшләгән кешеләрне иң беренче җәһәннәмгә атырлар. Менә бу инде куркыныч хадис, безне тәрбияли торган, ниндидә булса эшне эшләсәк инде бары тик теләргә, өмет итәргә тиешбез инде Аллаһ ризалыгын. Раббым бер Аллаһ риза булсын ие, Раббым бер Аллаһ кабул итсен ие дип, кешедән өмет итәргә, кешенең мактавын көтәргә түгел. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу инде икенче хадисендә әйтә, ул безнең Бухари җыентында килә торган инде хадис. Мен сәммә Аллаһ бихи, ва мен юра Аллаһ бихи. Муттафакун алейх. Бухари Муслим җыентында килә торган сахих хадистә әйтте Пәйгамбер саллаллаһу кемдә дан казану, танылуын теләсә ди, аны бөтен җирдә белсеннәр өчен Аллаһ Тәгалә аңа бирәчәк ди. Аны таныячаклар ди, аны мактаячаклар ди, аны бөтен җирдә беләчәкләр ди. Һәм кем ди теләсә ди, үзен ди күрсеннәр ди, менә үзен күрсәтәсе килә индеме кешеләр алдында. Аллаһ Тәгалә аны күрсәтәчәк ди. Ягъни аны күрәчәкләр бөтен кеше, юмартма ул анда, гыйлемлеме ул, башка төрле. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә бирәчәк, менә нәрсә тели, шушы ниятен Аллаһ Тәгалә бирәчәк. Әмма ләкин кыямәт көнендә бер нәрсәсе булмаячак ди. Бу дөньяда Аллаһ Тәгалә бирә. Ул дан шөһрәт тә казанырга мөмкин, шулаймы? Кешеләр дә аны белергә мөмкин. Әмма ләкин кыямәт көнендә бер нәрсәсе булмый. Чөнки кыямәт көндә Аллаһ Тәгалә әйтәчәк, менә кем өчен эшләдең, шуңа бар ди. Әмма ләкин ул кеше инде бер нәрсә белән дә ярдәм итә алмас, чөнки аның вакытта үзенең проблемалары инде, мәшәкатьләре җитәчәк. Шуңа күрә менә без һәр вакытта да бу бик авыр. Чөнки Пәйгамбәрбез әйтте, кырмыска кара ташка менгән кебек, аны бит күреп булмый. Шулай рия да 200-лек тә калепкә керә. Шуңа күрә Аллаһта һәр вакытта да сорыйк. Раббым бер Аллаһ, шушы риялардан 200-лекләрдән сакласаң инде, һәр бер гамәлләребез синең ризалыгың өчен генә, син кабул итә торган гамәлләр генә булсын ие дип. Һәм инде һәр вакытта да үзебезгә сорау бирик. Менә шушындый изгелек эшләдем. Бу минем кем өчен булды? Кеше өчен булдымы? Кешеләр өченме? Яки Аллаһ ризалыгы өчен булдымы? Бу гамәлем инде кем өчен булачак? Раббым кабул итсен өчен, аның ризалыгын алыр өченме? Яки инде кешеләр өченме дип. Әгәр дә инде һәр вакытта Аллаһ ризалыгы өчен булып, Аллаһ ризалыгын аласыбыз килсә инде бу атта һичшиксез инде гамәлебез дөрес булыр. Әмма ләкин шик керә башлый икән, бу кеше күрсен ие, бу кеше мактасын ие дип инде бу атта инде шушы авырту калебебездә барлыкка килә башлаган. Моннан инде дәваланырга кирәк инде. Һәм Аллаһ Тәгалә инде безгә тәүфыйк, хидаят бирсен ие. Бары тик ниятләребез дөрес булып, барлык гамәлләрне дә, гыйбадәтләрне дә аның ризалыгы өчен генә эшли торган, аның ризалыгы өчен генә үтәлә торган булсын инде. Һәм риялардан, шушы 200-лекләрдән, кеше ризалыгы өчен эшләүләрдән Аллаһ Тәгалә ерак итсен, имин кылсын һәм сакласын инде. Субханакаллаһ бихамдик ва ашһаду ан ла илаха илля ант ва астагфирука ва атубу илейк.